Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләрем. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Җинаять чылбырының соңгы буыннан полиция хезмәткәрләре мошенниклар курьерын тоткарлаган. Яшүсмер җинаять схемасына ничек килеп эләккән? Хыяллары чынга ашам, Зәйдә су спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен тагын бер объект барлыкка киләчәк. 67 яшьлек кияү белән кәләш Лениногорскиның картлар һәм инвалидлар интернат йортында туй белән тәмамланган мәхәббәт тарихы. Әлмәт полициясе мошенниклар курьерын тоткарлаган. 16 яшьлек яшүсмер 2 тапкыр пенсионерлардан 300 мең сумнан артык акча алган. Курьер булып акча эшләү киң таралучы җинаять төрләренең берсе. Ел башыннан Әлмәт хокук сакчылары 6 яшүсмернең изенә төшкән. Как мне объяснили, то, что это были, оказывается, ворованные деньги. Я воровал деньги у бабушек и перевозил их другим людям, которых я не знаю. Полиция хезмәткәрләренә еш кына курьерлар эләгәм. Алар җинаять чылбырының соңгы буыны. Бу очракта эш бирүчеләр сезнең туганыгыз бәләгә юлыкты кебек классик схема буенча эшлим. Хезмәткәрләр белән мессенджерда элемтәдә торам, шунда ук инструкциялар да бирәм. Курьер булып акча эшләү киң таралучы җинаять төрләренең берсе. Ел башыннан Әлмәт хокук сакчылары 6 яшүсмерне тоткарлаган. Закон буенча курьерлар да, аларны яллаучылар да бер үк җинаять кыла. Җинаять кодексында ул зур күләмдә мошенниклык дип билгеләнә. Моның өчен 6 елга кадәр төрмә яный. Җинаять авыр категорияга керә, әмма бу очракта шикләнелүчегә әле 18 яшь юк, элек хөкем ителмәгән. Шуңа да аңа ирегеннән мәхрүм ителү янамый. Зәйдә су спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен тагын бер объект барлыкка киләчәк. Район башлыгы гимназиядагы бассейн төзелеше һәм капиталь ремонт барышы белән танышты. Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясында капиталь ремонт тулы куәтенә бара. Хәзерге вакытта барлык инженерлык коммуникациялары алыштырылган. 4 катның икесе буяу эшләренә әзер диярлек. Район башлыгы Разиф Каримов төзелеш һәм капиталь ремонт объектларын карап чыкты һәм эшләрнең барышы белән танышты. Раскраска идет этажей, нам нужно будет яркие цвета. В любом случае в коридоре делать, потому что у нас света мало, чтобы было более интересно и для детей было приятно. Капиталь ремонттан соң уку йорты бүлмәләрдән алып фасадка кадәр тулысынча яңарачак. Төзекләндерүгә барлыгы 220 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бассейн төзелеше дә ахырына якынлаша. Ул шәһәрдә йөзү өчен икенче объект булачак. Халык күп яшәгән әлеге микрорайонда бассейн турында күптән хыялланганнар. Объектның бу җәйдә үк файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Бинада йөзү белән шөгыльләнү өчен 2 зал, тренажерлар залы, тамашачылар өчен трибуналар булачак. Колонны начали на элитарше. Колонну до трубы вплиткивают, потом начали подкрасить. Бассейн халыкның төрле төркемнәре өчен, шул исәптән аз хәрәкәтләнүче гражданнар өчен дә җиһазландырылачак. Суга төшү өчен махсус лифт каралган. Эчке эшләр белән бергә бина янындагы территорияда төзекләндерелә. Подряд оешмалары вәкилләре белән җитәкчелек төзелеш эшләре барышы белән танышты. Эш графигы һәм аларны үтәү вакыты турында фикер алышты. 440 миллионов наш бассейн. Фактически строительно-монтажные работы с благоустройством должны завершиться к 1 июля. Целый месяц мы оставляем на подготовку документов, на акт ввода, на проверки, и к 1 августа объект должен быть готов. Быел Зәй шәһәрендә төзелеш һәм төзекләндерү программаларын гамәлгә ашыру дәвам итә. Бу яңа объектларга да, иҗтимагый киңлекләргә дә кагыла. Махсус хәрби операциядә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю штабы үз эшен дәвам итә. Шәһәр хакимияте һәм иганәче компаниялар техника белән тәэмин итүгә игътибар бирә. Әмма беренчел кирәк-яраклар да сорала. Җәен сугышчыларга алгы сызыкта су, шулай ук шәхси гигиена чаралары да кирәк. И следующий тоже клей. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Штабы волонтерлары 2 сменада эшлим. Гуманитар ярдәм буларак китерелгән һәр нәрсәне яңадан карап чыгарга, тикшерергә, теркәргә һәм кире төрергә кирәк. Волонтерлар кичәге посылкаларны барлаганда, аларга инде яңаларын алып киләләр. Алина Мифтахова да үзеннән өлеш кертергә булган. Ул хәрби улы белән бергә яшьләр үзәгенә буш кул белән килмәгән. 1, 2, 3, 4, 5. 6 коробок еще. Барлыгы 7 тартма, аларда антисептиклар, бальзамнар, башка шәхси гигиена әйберләре һәм аяк киемнәрен киптерү чаралары бар. Оешмалар, компаниялар, шәхси иганәчеләр, муниципалитет һәм депутатлар корпусы белән бергә алгы сызыкка техника сатып алуга игътибар юнәлдерде. Зур волонтерлык җәмгыятьләре ятмәлләр үрә солдатлар өчен яшерүне киемнәре тегәләр. Беренчел кирәкле товарларны элекчә гражданнар җибәрә. Алып килергә мөмкин булган һәм кирәкле әйберләрнең тулы исемлеге белән штабның кайнар линиясе телефоны аша танышырга мөмкин. Баулы районы дәүләт ветеринария берләшмәсе белгечләре терлекләрне бүҗәкләргә шул исәптән талпаннарга каршы эшкәртә башлады. Шушы көннәрдә алар Кызыл Яр авылында булды.
Жәңгәрәевләр гаиләсе озак еллар үз хуҗалыкларында ире мөгезле терлек асрый. Хуҗалар ветеринарий таләпләрен дөрес үтәгәндә генә аларның санын артырга мөмкин дип саныйм. Шуңа да алар үз хуҗалыкларына ветеринарий табибларын чакырган һәм терлекләрне толпаннардан, бүҗәкләрдән саклану чараларын күргән. Хуҗалыкта иптәшем белән маллар тотабыз, сыерлар, үгезләр тотабыз. Толпан зря күп кырларда, ярып кайталар малларга. Нидә бар, электропастухта бар малларыбыз. Көндә диярлек ярып кайта, карап торабыз. Вет станция белән берлектәшләп алар килеп елда обрабатывать иттеләр. Толпаннардан ниләр бирәләр безгә. Шунлыктан кутылабыз, наверное. Ветеринария берләшмәсе начальнигы Илшат Хаязов сүзләренчә, бүҗәкләр шул исәптән толпаннар белән көрәшү өчен берләшмәдә кирәкле җиһазлар һәм махсус техника, җитәрлек күләмдә препаратлар бар. Аларның запасы даими рәвештә тулылана. Хуҗалыкларда эшкәртү үткәрү өчен махсус техника, кул белән сиптерү чаралары кулланыла. Ветеринария берләшмәсе белгечләре хуҗаларга гади кагыйдәләрне үтәп, үзеңне һәм терлекләрне саклап калу мөмкинлеген искәртте. Мөмкин булганда терлекләрне көн сайын толпаннар булып-булмауга тикшерергә, алар табылганда белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Малларны көтүлеккә чыгару алдыннан толпаннарны һәм бүҗәкләрне куркыту өчен препаратлар куллану сорала. 2023 елның гыйнварыннан Әлмәт районында ВИЧ-ның 28 яңа очрагы ачыкланган. Эпидемия башлануның исәпләү ноктасы итеп алынган 2000 елдан шәһәрдә СПИД-тан 143 кеше үлгән, ВИЧ инфекциялы 993 кешенең гомере өзелгән. Бүген Әлмәтнең СПИД үзәгендә 1276 авыру исәптә тора. Көн саен белгечләргә 50-гә кадәр кеше килә. Алар арасында ВИЧ статусын белергә теләүчеләр дә, шулай ук авыручылар да бар. И сахар тоже отлично. Спасибо. Будьте здоровы. Үз статусын белергә теләүчеләр, ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында мактамадагы СПИД үзәккә кадәр барып җитә алмаучылар ире сәүдә үзәгендә моны ачыклый ала. Бирегә табиблар үзләре килә. Экспресс-тест нәтиҗәсе 15 минуттан әзер дә була. Әгәр дә ул уңай нәтиҗәләр күрсәтсә, паникага бирелергә ярамый. Барлык анализлар шул исәптән мобиль тикшерү пунктларыннан да СПИД үзәк лабораториясенә эләгә. Көненә бирегә 400-дән 500-гә кадәр анализ килә. Канны гепатит һәм ВИЧ инфекциясының киң таралган төрләренә тикшерәләр. Әлмәт районында 2000 елдан 993 ВИЧ инфекциялы кеше үлгән. Бүген Әлмәтнең СПИД үзәгендә 1276 авыру исәптә тора. Бүгенге заманда ВИЧ ачыклану хөкем карары түгел. Хәзер табиблар аны хроник авыру буларак билгели. Кешеләр исә аның соңгы стадиясында СПИД-тан үлә. Эпидемияның башында табиблар халыкның имин булмаган катламын, бигрәк тә наркотикларга бәйлелектән интегүчләрне куркыныч төркемгә кертә иде. Авыру канаша йогып таралу алды. Хәзер ул имин булган социаль категорияләргә күчкән. Инфекция йоктыруның төп ысулы хәзер җинси якынлык санала. Наркотиклар авыру таралуын арттыручы фактор булып кала. 67 яшьлек кияү белән Кәләш Лениногорскиның картлар һәм инвалидлар интернат йортында туй уздырдылар. Социаль учреждениедә никахлашу тантанасы тарихта беренче тапкыр үткәрелде. Яңа өйләнешкән парлар белән безнең иҗат төркеме танышты. Тантана вакытында интернат йорт никахлашу сарайына әверелде. Рәмис Вахапов белән Мария Шайдуллина мөнәсәбәтләрен законлаштырырга карар иткән. Тантанага кунаклар һәм ЗАГС хезмәткәрләре җыелды. Парны котларга киленнең туганнары да килде. Прошу ответить жениха. Обязательно. Дай Бог, я говорю. Алар 18 елдан таныш, әмма бер-берсенә берничә ай элек кенә игътибар иткәннәр. Китапханәдә очрашкач, әсәрнең сюжеты турында сөйләшеп китәләр. Шуннан соң бер-берсенә игътибар арта, очрашулар башлана һәм мәхәббәттә аңлашалар. Мөнәсәбәтләрен бер-берсенә хөрмәт йөзеннән рәсмиләштерергә булганнар. Яшь парларга 67 яшь, бу икесе өчен дә беренче никах түгел, ачы тормыш тәҗрибәләре дә бар. Мария Ивановна гаиләсе турында кайгыртып яшәгән, оныкларын тәрбияләү белән шөгыльләнгән. Каты авырудан соң кызын югалткач, берничә айдан соң кияүе дә үлә. Бу кайгылар ханымны аяктан яздыра. Оныкларын туганнары уллык кала. Тантанада оныкларының берсе 18 яшьлек Германда катнашты. Кияү Рәмис Әсхат улы Себердә яши, заводта эшлим. Элеккеге хатыны белән мөнәсәбәтләре бозыла. Ират инвалидлык ала һәм Казан интернат йортына эләгә. Аннан Нурлат районында яшәүче туганнарына якынрак күченергә карар итә. Язмыш авырлыкларына дучар булганнан соң яшь пар Лениногорскида яңадан гаилә бәхтен табарбыз дип уйламаганда. Барысы да чын туйдагы кебек традиция буенча Кәләш чәчәк бәйләме дә ыргытты. Аны приютта яшәүче бер ханым тотты. Хезмәткәрләр әйтүенчә, өлкәннәрнең биредә бер-берләрен очратуы беренче очрак кына түгел, әмма мондый күчмә тантана интернатта беренче тапкыр уздырылган. Социаль учреждение хезмәткәрләре соңгысы түгелдер дип өметләнә.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.